10 октябрдан Башкортостанда 65 яшьтән өлкәндәргә мотлак үз изоляция тәртибе индерелде. Коронавирус шартларында өйдә утырып торырга мәҗбүр өлкәндәргә нинди ярдәм күрһәтелә? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Республика ветерандар советы рәисе, Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты Валерий Шарипов. Һаумыгыз. Саумысыз. Валерий Мөхәммәтович, шулай итеп, әлеге вакытта өлкәндәргә тагыла бер тапкыр өйдә утырып торырга һоралды. Нисек кабул итте буны олы яшьтәгеләр? Олар булай бик удовольствие дип әйтмибез инде. Без бит өйрәнгән бөтен җирдә үзебезнең күзебез белән бөтен нәрсәне күрергә, сөйләшергә, булай тыңлыйлар. Сөнки инде бул беренчегә түгел шулай бит булса. Без бит өйрәнгән бит инде. Андый өйдә утырсаң, ул бит таралмый бит инде коронавирус. Иң мөһиме шуны аңлау кирәк. Шуны аңларга кирәк. Шуны аңлатабыз инде, аңлатабыз. Әлбәттә бул сиклә ул бары тик вакцина эшләтмәгәндәргә генә түгел, хәтта вакцина эшләткәндәргә лә кагыла, шулай бит. Без аны да әйтәбез инде. Безгә менә киләләр, әйтәләр. Валерий Мөхәммәтович, менә минем медицинский отвод бар. 31 декабрьгә хәтле дип әйтәләр. Йөриләр. Мин әйтәм, йөрмәгез. Сезнең медицинский отвод ул бит шит түгел. Сезне коронавирустан сакламый. Сезнең ширләрегез күп. Шуннан ширләсәгез, бик каты ширләшәксез дип, шулай дип әйтәм мин аларга. Аңлатырга тырышам. Аңлатырга тырышам. Тыңлайдар, иштәләр. Тыңлыйлар, но бар бит безнең арада төрле кеше бар. Бүтән кешеләр дә бар. Әйтәләр, менә Алла күпме биргән торырга, шул хәтле торам дип инде. Вакцинация эшләтмим диләр. Үгетлибез, әйтәбез, сөйләшәбез. Әмма дәүләт әйтә бит, яшәгез, бына яшәгез дип әйтәбез. Үземнең яшәгән ди, менә моңгайга нәрсә язылган дип, шулай дип мине нитәләр инде, агитирует итәләр. Кирһенсә, яшәгез дип һезгә шунда вакцина бирелә, эшләтегез, яшәгез дип әйтергә кирәк, шулай бит. Аны бит түләргә дә кирәкми бит вакцинага. Бушлай бит инде. Бына һез үзегез вакцина эшләттегезме? Мин эшләттем, икесендә эшләттем, Спутник V дип атала бит инде. Минем бүтән ветераннарның бит инде гомер буе нәрсәдер җыела инде ширләр. Шулай булса да, докторлар белән сөйләшеп, алар миңа рөхсәт иттеләр, мин вакцинация үткәрдем. Хәзер инде февраль аенда ревакцинация диләр бит инде. Анысын да эшләтәбез. Нисек үткәрдегез вакцинаны? Булай беренче көнне әзрәк баш авыртты. Булай ничектер головокружение русча әйткәндә инде әзрәк баш нитте бит инде. Баш авыртырлар икенче мәсьәләдән дә булганлады бит инде яшь вакытта. Хәзер бит инде улгайгач үтте, тиз үтте, температура булмады. Демәк, сагыштырмаса еңел кисергәнһегез бу прививка. Бернинди дә ни булмады бит инде. Мин әйтеп китер идем, менә яшәрәк вакытта моторный заводта эшләдем бит инде мин. 73-нче ел булгандыр инде ул. Холера шире килеп чыкты бит. Шуннан безнең мин эшләгән цехта да булды. Шуннан иртән килсәм, цехта күп кенә кешеләр юк. Шуннан килеп әйттеләр, аларны бөтенесе төнне больницага алып киткәннәр икән, холера булгач. Бөтенесен скорый помощь җыеп алып киткән. Шуннан калганнары контактировать иткән дип әйтәләр бит инде. Аларны бөтенесен врачлар килде, медицина килде, дару бирәләр бит инде. Бөтенесе чиратка басып даруга дип шул абзыйлар бит инде, ул вакытта мин яшь идем бит инде. Абзыйлар чиратка турып, "Дина, син бир инде безгә даруны" дип торалар иде. Шуннан вакцинация 3 мәртәбә укол ясадылар. Зур чират бит инде тышта кулга ясыйлар, анда укол шприц белән түгел, ниндидер механическим способом, ничек булгандыр инде белмим. 3 мәртәбә чиратта турып шул вакцинаны бөтенебез дә алдык. Берни информация, хәзер бит күп информация, ул күп булсын информация. Но бәлки ул вакытта информация да юк иде. Холера дигәч, бөтенесе дә йөгереп, ширләмәскә дип тырыштылар.
Бына шул хакта онытмаһак иде, ысынлап та. Бүген дә сирләмәскә тырышабыз. Ширләмәскә тырышырга кирәк. Бына ошондай шарттарда ветерандар советының эшмәкәрлеге ничек оештырыла? Онлайн рәвештә үтәме? Безнең ветераннар эше онлайн үтә. Без бит 1 октябрьдә Ради Фаритович белән очраштык, чәй эчтек, сөйләштек. Шуннан мин аңа әйттем, Ради Фаритович, без 23 ноябрьдә республика конференциясын үткәрәбез ди. Ул аны хуплады, әйтте, үткәрегез дип, нитте дә, шуннан бит аның бит инде һәрбер сүзе поручение булып килә. Ул поручение безгә килде 23-дә үткәрергә дип конференцияны. Без аны беләбез бит инде. Шуннан булай безнең бит 176 кеше җыелырга тиеш идек. Зал курултайда, бәлки бу шир таралгач, без онлайн үткәрергә булдык. Бүтән ниләр белән министерство, ведомстволар, алар бит инде өйрәнеп беткән. Без дә өйрәнәбез. Шуның өчен 23-дә без удаленно бөтенесен җыеп районнарда теге главаларның заместительләренең кабинетыннан безнең белән аралашалар, алар шундый формада үткәрәбез. Без уже шундый сирде таратмау максатында онлайн эшләдек. Онлайн эшләдек, онлайн эшләтәбез. Сирде таратмаудан тагыла бер тапкыр кабатлайбыз. Иң шәп ысулы, иң яхшы ысулы ул вакцина эшләтә. Вакцина эшләтергә кирәк. Бына бүген вакцинаның мөһимлеген аңлап та, әлеге вакытта үз изоляциялы ултырырга мәҗбүр өлкәннәр, улар өчен инде шартлар булдырыламы? Өйдә эшләтү мөмкинлеге? Менә мин нәрсәдән башлар идем? Безнең бит 70 шәһәрдә, районда безнең оешмалар бар. Менә әйтер идем, Хайбулла районы, Республика Рахимҗановна, Туймазы шәһәрендә алар үзләренең кабинетын бирделәр вакцинация эшләтергә. Бит халык өйрәнгән ул кабинетларга, менә ветераннар советына килергә бирделәр. Менә әйтик, Гафури районында председатель үзе врачлар белән, әйтик инде сельсовет белән бергә йортларга йөреп, үгетләп, шуны вакцина эшләтергә дип йөриләр бит инде. Әйтер идем, менә Уфа шәһәрендә 46-нчы поликлиникада алар йортта эшләтә башладылар. Ә без бит аны министр Ленара Хакимовна да җыелып, шәһәрнең председательләре җыелып, шуннан шәһәрдән бергәләп сөйләштек. Кемнең анда бит условия бар иде. Һәрбер вакцина бит инде 5 кешегә, 2 кешегә, шуның өчен бергәләп җыелышып, менә шәһәрдә шул башланды. Буга ничек язылырга мөмкин? Үзенең поликлиникага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Телефон аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Ветераннар белә бит инде үзенең поликлиникасын, үзенең регистратурасын, алар бит инде учетта торалар бит инде. Шуның өчен аларга телефонында әйтеп торырга кирәкми, алар беләләр. Шул вакытта олы яшьтәгеләр өчен аерым кызу линиялар эшләп килә, шулай бит. Ул инде өйдә ултырып та кибеттәргә, аптекаларга сыга алмаган өлкәннәр өчен. Бына уларга нинди ярдәм күрһәтелә? Ирекмәндәр хезмәте, тагыла социаль хезмәткәрләр, ничек ярдәм итәбез? Без бит аны үттек инде. Шул менә система көйләнгән. Система көйләнгән, аны шул система просто йоклаган режимда булды бит инде. Хәзер уянды ул режим. Менә мин әйтер идем, мин үзем өйдә булмадым. Эштә булганда миңа кайткач әйттеләр, оныгым әйтте, ниди Кортатай ди, сине ди сорадылар монда ди, вакцина эшләттеңме, эшләтмәдеңме? Мин әйттем, эшләттем дип инде. Шулай итеп сорап йөриләр, тикшерәләр. Һәрбер игътибарыдагы әйтергә. Шулай инде. Шуңайдан бүген тамашачыларга, гомумән ветераннарга, олы яшьтәгеләргә нинди теләктәр иткерергә? Мин әйтер идем, ветераннарга озак яшәгез. Озак яшәр өчен вакцина 2 укол ясатырга кирәк. 3нче уколы ансы бит инде ярты елдан була. Мин үземнең әйттем бит инде, әзрәк кенә баш авырты, укол язаткан урын, авырта бит инде, нәрсә, әзгенә авыртып алды, булай бернинди ис югалмады, бүтән нәрсәләр, бернинди дә кыенлыклар булмады. Иң мөһиме үзегезнең сәламәтлеккә кайгырту, шулай бит. Шулай. Һәрбер кешенең сәламәтлеге үзенең кулында.
Ошондай теләктә тапшыруды йомгаклайбыз. Һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн зур рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә дә. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студияла республиканың ветерандар советы рәисе, дәүләт йылышы Корылтай депутаты Валерий Шәрипов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау сәламәт булыгыз.